Исәнмесез, дуслар, без бүген Әтнә районына кайттык. Олы Әтнә авылында театрда һәм бүген безнең төп героебыз Рәмис Галиев. Ничек сезнең хәлләрегез театрда, ниләр эшләп ятасыз? Ничек сезгә авылда Рәмис сөйләгез әле? Исәнмесез, хәерле көннәр. Без театрда, Аллага шөкер, әйбәт кенә яшәп ятабыз. Театрда да, өйдә дә яшәп ятабыз. Шул ук вакытта хәлләребез яхшы, эшлибез. Хәзерге вазгыятьләр буенча инде без ярты залларга гына эшлибез. Анысы инде шуңа да рәхмәт. Театрда мин 2012 елның июненнән эшләп килә. Ул вакытта инде без Казан театр училищесын бетереп, артист булып кайткан идек шушы театрга. 4 ел артист булып эшләгәннән соң аннары инде әзрәк должностьларны үзгәртергә туры килде. Постановка бүлеге мөдире, хәзер инде мин тамашачылар оештыру буенча директор урынбасары булып эшлим. Рәмис, тормыш иптәшегез кем булып эшли? Тормыш иптәшем профессия буенча повар-технолог, миннән күренәдер инде. Булай ул хәзергесе вакытта монда театрда минем белән янәшә эшли. Әле мин әйтмәкче идем, нишләп үзең белән монда алып килмәдең дип. Актриса түгелме? Юк, актриса түгел. Ул безнең административ частьта безнең белән. Әйткәне бармы? Рәмис, мин алып кайттың инде, миңа бит монда күңелсез дип менә шулай бер тапкыр талашканда булса да, ялгышкан булса да чимитеп әйткәне бармы? Юк, алай дип әйткәне юк. Баштарак әйткәләп алды. Менә Казанда эш булыр иде, тегеләй булай. Аннан соң ничектер ияләнеп китте, Казанга барабыз да 3 сәгатьтә тора алмыйбыз, без кайтабыз инде аннан хәзер. Шулай итеп. Рәмис, менә без кайткан чак безгә сине бик мактаганнар иде, инде өйдә салды, яп-яшь килеш авылга кайтып яши, тормыш иптәшен дә Казаннан алып кайтты дип, бушыннан да шулаймы? 19 яшьтә мин әти-әниләрдән күчеп Әтнәгә киттем. Киттем дип әйтим инде, хәзер кайттым дип сөйләшәбез. Әтнәдә 19 яшьтән шушында театр биргән фатирда яшәдем 2 елны. Шуннан соң инде ничектер язмыш шулай туры килде, безгә мин иләнергә булдым. Казан кызын алып кайтты дигәннән дөрес, Әтнәдән Казанга дип чыгып киткән кызны мин Казаннан кире Әтнәгә алып кайтып иләндем. Менә шулай әйтсәк дөресрәк буладыр. Яшьләр авылыгызда күпме? Авылда яшьләр күп. Менә син миңа сөйләдең, камерасында монда кайдыр квартирада бирәләр. Монда кайткан актерларга. Безнең менә монда эшләгән актерларның күбесе янәшәдә генә театр биргән фатирларда яшиләр. Ул инде театрда эшләгәндә яшәгән фатир булып бара. Һәм инде бездә шул ук фатирларда яшәп чыккан кешеләр, кемдер инде йорт сатып ала, кемдер инде җир алып төзеп күченә. Без менә мәсәлән 3 егет идек инде 12нче елда кайтканнар. Без ишебездә янәшәдә күршедә йорт салдык. Ул йортны үз кесәгездән чыгарып салдыгызмы инде сез, яисә дәүләт ярдәм иттеме? Бәлки районыгыз ярдәм иткәндер. Анда бөтенесе дә кушылды. Дәүләт ярдәме дә, район ярдәме дә, үз кесәбездә бөтенесе дә кушылды. Бар бит теге проектлар, молодой специалист дигән проектлар. Без инде шул проектта катнашып, безгә 1 миллион акча бирелде. Авылыбызда яшьләр күп дисез, ләкин шулай да шәһәргә күчүчеләр дә юк түгел, әйме? Менә нишләп алай булып чыга икән? Ул нишләп туган җирен, туган авылын кеше ташлап китә икән? Ничек уйлыйсың? Ташлап китә дип әйтү бик дөрестә түгелдер инде. Бездә менә ул бит яшьләр китә икән, димәк авылда яшь буын калмый. Яшь буын калмый икән, димәк авыл бетәргә мөмкин. Бу ташлап китү белән бер инде. Монда шәһәргә китүчеләр белән яшь буын, авылда калучы яшь буын 50-гә 50дер ул. Алай булса авыл яшәячәк. Һәм ташлап китү дигән әйбердә дөрес дип бик дөрес түгелдер, потому что чөнки бездә кайсыдыр авылыбызны, кайсыдыр ягыбызны ташлап монда килгән бит. Барыбер дә аның турында онытылмый бит инде ул. Син кайсы авылдан әле? Мин үзем Биектау районы Усат авылыннан. Аны авыл дип әйтү дә дөрес түгелдер инде, белмим. Ничек алайдыр, ләкин аны авыл дип воспринимать итеп бетереп булмый. Усат авылы. Шунда әйтеп бетерә кирәк, менә Рәмис урыс авылда укыган, дәйме? Бездән дә яхшырак итеп татарча сөйләшә. Инде ансын да безгә мактап сөйләгәннәр иде монда кайтканча. Гөлназ, Рәмиснең тормыш иптәше. Гөлназ, нишләп син актриса түгел? Белмим, мин ничектер сәхнәдән куркам. Кешеләр белән аралашам үзен, ләкин андый зур сәхнәгә чыгарга мин әзер түгел. Син бит менә поварлыкка бетергәнсең, име повар булып, повар технолог булып.
повар булып эшлисең килмиме? Килә, ләкин авылда, районда мин ошаткан эш юк, поварлык. Әгәр Казанда булсам, эшләрим поварлык. Демәк, син хәзерге вакытта театрда сәркатип булып эшлисең. Балаларыгыз үсеп киләме, 2 балагыз? Аларның да авылда калуын теләр идегезме? Ничек дип әйтим, анысын алар үзләре сайларлар инде. Әмма дә ләкин менә мин карап торам, минем дус малайлар. Менә монда күршедә генә Фәнүс дигән дустым бар инде, күрше урамда әти-әниләре яши, бер-берсенә булышып, бер-берсенә йөрешеп, шулай ничектер җайлы гына яшәп яталар. Аларны күргәч инде балаларын да калуын теләрим дип уйлап куясың. Аннары соң Казанда үзләрен Казанга китергә тиешле дип уйласалар, үзләре уйлыйлар инде, аларны бит инде беркем дә бәйдә тотмый андый очракта. Бездә бит инде кайчандыр шулай әти-әни яныннан әллә кая Әтнә районына хәтлек барып җиткән. Алар да бәлки Әтнә районыннан Казанга хәтлек барып җитерләр. Анысын белеп булмый. Монда театрда башта артист идем, аннары хәзер мөдир булып эшлим дисең, әймен, сәхнә тормышы сагындырмыймы? Монда театрда идән җуучы булып эшләсәң дә, постановка бүлеге мөдире булып эшләсәң дә, шулай ук тамашачылар оештыру буенча зам директор булып эшләсәң дә, барыбер шул ук сәхнә тормышы инде. Чөнки постановка бүлеге мөдире булганда менә әле генә күрсәтеп чыктым, күреп чыктыгыз минем белән бергә эшләгән егетләр, алар хәзер менә декорация белән шөгыльләнә. Бүген 2 кичә инде бездә спектакль иде. Бүген алар декорацияны сүтәләр. Ул шул ук сәхнә тормышы. Алардан башка спектакль да бармый, артист та уйный алмый. Шуңа күрә ул да сәхнә тормышы. Директор урынбасары тамашачылар оештыру буенча инде ул шул ук сәхнә тормышы барсын дип билетлар сату оештыра, шулай ук мероприятиялар оештыра. Менә мәсәлән кичәге даты каян килеп чыккан. Аны без куябыз ул датаны. Әйдәгез шул датада суббота көнне, шимбә көнне авылга кайтучылар була. Әйдәгез шимбә көнне авылга кайтучыларга спектакль уйныйбыз мәсәлән. Менә анысы да бөтенесе сәхнә тормышы инде. Шулай да Рамис, менә ташлап китү буенча фикереңне белдердем. Әйтеп бетер әле, ни өчен яшьләр китә шәһәргә? Менә шуны беләсе килә иде. Күп зарплата эзләп китәләр. Ниндидер перспектива дигән сүз бар бит әле дөньяда. Мин аңламыйм инде ул сүзне. Но кемгәдер перспектива шәһәрдә, кемгәдер авылда инде ни өчен китәләр дип алайтып аңлатып бетереп булмый. Кемдер квартира ярата, кемдер авыл йорты ярата. Шуңа әйтеп бетереп булмый ни өчен китәләр икән. Монда ук бәлки күңел ачу үзәкләре юк дигәнне әйтергә кирәктер. Клублар юк. Менә яшьләргә нәрсә эшләргә авылда? Әле бит хәзер яшьләр эштән дә курка. Моның белән килешәсеңме? Килешәм, эштән куркалар. Ниндидер җайлы акча кирәк хәзерге яшьләргә. Яшьләргә дип сөйләшәбез инде. Миннән яшьрәк буыннар бар бит инде. Энекәшләр бар, минем сеңлекәшләр бар. Алар да менә без үзебез белән чагыштырабыз, алар ниндидер җиңел акча эзлиләр. Шуннан куркып китәләрдер дип уйлыйм мин шәһәргә. Рамис, шуны аңласыйсызга, бер кайчан да шәһәргә күченмәячәкмен дип әйтә аласыңмы? Әйтә алмыйм. Аны бер Ходай белә. Мин белмим аны. Ләкин үзең теләмәс идең. Үзем теләмәс идем. Менә всё, мин 2 елдан шәһәргә күчәм дигән минем андый уй фикерләрем юк. Истән нәрсә кушыла, ансын мин белмим. Рәхмәт бик зур Рамис, шундый тулы һәм матур җавапларың өчен. Шуның белән безнең Мин авылда калам тапшыруы тәмам. Яшьләр, кайтыгыз авылга, авылларны яшәтик, бердәм булыйк.